TMTV. Хәерле сәгатьтә, дуслар, эфирда татар эстрадасының иң кайнар яңалыкларын үзендә туплаган шоу без тапшыруы. Мин Лилия, сезгә барлык яңалыкларны да җиткерергә әзер. Киттек! Салават Миннеханов белән Гүзәлемнең бәхетле әти-әни булуларын без Инстаграмнан көн дә күзәтеп торабыз. Шушы көннәрдә алар тагын бер сөенечләре белән бүлеште. Җырчы гаиләнең кызлары Мәдинә Тәпи киткән. Мәдинәнең бәхетле, сау-сәламәт бала булуын теләп калабыз. Ә Салават белән Гүзәлемнән яңадан-яңа видеолар көтәбез. Гүзәл Уразова белән Илдар Хакимов та яңалыклар белән сөендерергә әзерләнә бугай. Чөнки Гүзәл үзенең сәхифәсендә әлеге фотоны урнаштырып, бездән нинди яңалыкны ныграк көтәсез? Тиздән яңа дуэт җырыбыз әзер була, яисә без дүртенчегә бәби көтәбез диеп язып куйган ул. Бер яңалык икенчесенә комачауламый, икенче вариантны күбрәк көтәбез. Һәм сездән яңа клип яисә яңа җыр яңалык түгел, ә менә бәби көтүегез зур яңалык булачак диеп язучылар да бар. Чыннан да, Гүзәл, Илдар, әйдә бар кешене шаккаттырып, дүртенче бәбиегезне алып кайтыгыз әле. Татар эстрадасының иң эффектлы җырчыларының берсе Айгөл Рәхимова ялларда бик моңсу видео белән уртаклашты. Биредә ул үзе. Ә видео астында түбәндәгеләр язылган. Ничек авыр миңа хәзер. Шушы искиткеч 10 ел өчен зур рәхмәт сиңа, Казан. Мин синең белән гомерлеккә саубуллашмыйм, тиздән күрешербез, диеп яза җырчы кыз. Баксаң, Айгөл Мәскәү каласына күченеп китә икән. Видеога комментарийларда Гөлназ Сәфәрова, җырчы Гүзәлем, ТНТВ каналының баш мөхәррире Алмаз Гыйльметдинов та уңышлар теләп язган. Айгөлгә яңа үрләр телибез. Оренбургта зал тутырып 29 кеше килде. Борчылмыйм, кайгырмыйм, кәефемне дә төшермим дип язган үзенең инстаграмында җырчы, пародист, алып баручы, юморист Рамил Шарапов. Комментарийларда Рамилне мактап, аңа уңышлар теләп язганнар. Әфәрин, Рамил, 29 кеше өчен концерт куеп ятмыйм дип борылып китмәгәнсең. Гел шундый кешелекле, яхшы артист булып кал. Уңышлар үзеңә. Татар җыры фестивале быел 20 еллык юбилеен үткәрә. Грандиоз тамашада сез яраткан иң популяр артистлар узган ике дистә елның иң популяр хитларын башкарачак. Шул ук вакытта Татар җыры 2019 проектын оештыручылар сезнең өчен бик күп сюрпризлар әзерләвен дә әйтмичә булдыра алмыйм. Билетлар инде сатуда. Илмир Зиангиров TMTV Production белән берлектә клип төшерде. Син минем бәхет дип аталган җырга әлеге клипны сез безнең каналда күрә аласыз. Әлегә тизерын карап үтик. Син минем бәхет, мин синең бәхет. Тора зур юллар, ерактан дәшеп. Яшик сөенеп, яшик шатланып, бөтен җиһанга сөю өләшеп. Син минем бәхет, мин синең бәхет. Тора зур юллар, ерактан дәшеп. Яшик сөенеп, яшик шатланып, бөтен җиһанга сөю өләшеп. Күптән түгел Пирамида сәхнәсендә Татар радиосы хитлары исеме астында җанлы концерт булды. Әлеге бәйрәм киченнән Байбулат шәп репортаж әзерләде. Бергәләп карыйк. Сәлам, дускайлар! Елына 3 мәртәбә Пирамида мәдәни күңел ачу үзәгендә бик тә шәп чаралар уза. Алар Татар җыры эстрада фестивале, TMTV премияләрен тапшыру тантанасы һәм инде Татар радиосы хитлары концерты. Бүген без нәкъ тә әлеге җанлы концертта һәм дөресен генә әйткәндә монда барысы да җанлы, ә инструменталь ансамбльдән башлап җанлы аралашуга кадәр. Кыскасы, әйдәгез безнең белән шәп булачак, кызу булачак. Шоу-без командасы үз эшен башлап җибәрә. Ә дуслар, автор башкаручы Чәчкә минем янәшемдә басып тора. Чәчкә, ничек кәефләр? Бик яхшы. Әйт әле, менә шундый җанлы концертның, җанлы инструменталь ансамбльгә э, җырлана торган җырларның нинди минусы бар? Э, мин бер минусын да күрмим. Миңа бик ошый бу процесс. Э, шундый концертлар күбрәк булсын иде. Э, ул инде теге тавыш кына җанлы түгел, бөтен уен кораллары да җанлы булсын. Тамашачы да җанлы, име? Әйе, тамашачы да җанланып китә. Син бит инде репетицияләренә йөрдең, э, инструменталь ансамбльгә кушылып җырладың. Ничек уңайлымы үзең, ияләштеңме инде? Ияләштем, ул миңа җайлырак та ничектер. Э, ничектер җаны бар сыман җырның, чынлап та э, җан өргән кебек була инде аңа. Ә менә гомумән алганда алга таба үзеңнең концертларыңа юкмы исәп? Менә тотырга да барабаннар куерга, баяннар куерга, именно гитаралар, ну менә теге җанлы булсын өчен андый хыялмы, андый планмы бармы синең үзеңдә? Бу минем бик зур хыялым. Но әлегә э, мин аны башкара алмыйм. Бәлки киләчәктә башкарырмын э, шундый әйберне. Ул бик күп чыгымнар таләп итә торган әйбер. Э, аны инде менә кемнәр аның белән шөгыльләнә аңлый, бәлки бөтен кеше дә аңлап бетермидер. Һәрбер инструментны бит инде озвучить дибез инде, озвучить итәргә кирәк, һәрберсенең яңгырашы төгәл, дөрес булырга тиеш. Һәрдаим репетицияләр ясап торырга тиеш. Шуңа күрә бу минем хыялым. Ну, хыяллар тормышка аша диләр, бәлки ашар. Әгәр дә Татмус ТВ телеканалына интервью биргәнсез икән, хыяллар тормышка аша. Яме, шуңа күрә уңышлар чәчкәгә. Миндияр Шаймарданов, дуслар, минем янәшәмдә. Миндияр, сәлам, сәлам, биреп ишетте, ничек хәлләр? Хәлләр яхшы, үзеңнеке? Әйбәт, Аллага шөкер. Без бит инде бүген Татар радиосының бәйрәмендә, әйме? Шуннан чыгып синнән сорыйсы килә, кил мондарак, борчылма, курыкма. Э, шуннан чыгып синнән сорыйсы килә. Э, Татар радиосын беренче тапкыр ничәнче елда ишеттең? Кайчан ишеттең? Татар радиосын бер өч ел элек ишеткән идем. Өч ел гына мени? Әйе, шул. Эфирда кем иде, хәтерлисеңме? Тыңлый башладым. Хәтерләмим. Хәтерләмисең. Ә бүгенге көндә инде татар радиосын тулаем беләсең дип әйтә аласыңмы? Тулаем беләм дип әйтә алмыйм, но тиешенчә беләм инде. Яхшы. Икенче сорау, э, ничә яшьтән бирле җырлыйсың син? Ә, так, икенче класстан бирле. Димәк, сиңа 8 яшь. Шул тирәләр инде, әйе. Берничә пауза булып алды анда, бер, ну аннары инде где-то бер 17 яшьләрдән, 18 яшьләрдән мин уже карьерный Бу пауза дигәнең э, тавыш үзгәрү сәбәпле пауза булдымы? Теге э, егетләрнең бит инде тавыш үзгәрә, мутацияме әле ул? Э, шундый пауза булдымы? Юк, җырларга теләк юк. Вакыт булды, әйе. Хәзер бармы инде теләгең? Хәзер теләк бар инде. Яхшы, әйдә менә хәзер камерага карап, яраткан татар радиосын э, туган көне белән, үтеп киткән туган көне белән котла әле. Э, татар радиосын, әлбәттә, туган көне белән. Э, эшләүчеләренә һәрвакытта да эшләрендә зур уңышлар һәм һәрвакытта да шушындый матур җырлар белән сөендереп, матур программалар белән сөендереп яшәргә язсын дигән теләкләрдә каласым килә. Ә менә матур җырлар белән сөендерүне мин сиңа йөклим, яме? Матур җырлар белән һәрдаим сөендереп тор. Уңышлар сиңа, Миндияр Шәймәрданов. Хөрмәтле дуслар, Татарстанның атказанган артисты Эльмира Сөләйманова минем янәшәмдә. Эльмира, ничек хәлләр? Хәерле кич барыгызга да, исәнмесез, кадерле тамашачылар. Әйе. Әйбәт, Аллага шөкер. Э, менә быелгы гастроль графигыңны карадым, имә анда бик тыгыз теге. Субханалла дип кенә әйтергә кирәк. Үзеңә авыр түгелме? Э, җиңел эш түгел. Ләкин ләкин мин бик яратам үз эшемне. Әйе. Кемдә концерт булса да, шул балаларымны күрсәм, атнага бер тапкыр миңа шул җитә. Ә, шулай ук әле менә э, Инстаграм челтәрен күзәтеп барабыз, димә. Анда э, бер вакытны шундый хәл булды, авырып китүгә сәбәпле берничә концертны күчерергә туры килде. Димә, халык э, ничек кабул итте бу әйберне? Тамашачыга зур рәхмәт. Бер билетны да кире кайтармадылар. Бөтен сентябрьдә булган концертларым тавышым бетте. Резко тавышым бетте. Менә хәзер әкрен-әкрен чыгып бара. Аллага шөкер, бүген инде җырлыйм, концертларымны куям. Ну, халык аңлады димәк, мин тамашачы аңлады. Халык аңлады. Яхшы. Ә менә гомумән алганда бүгенге бәйрәм ничегрәк? Ой, как всегда, дулкынланам. Как всегда. Ләкин сәхнәгә беренче адымны ясагач, дулкынлану бетә, шулаймы? Бетми, наоборот. Ярар, э, ничек тә булса, бары тик уңышлар гына телибез, э, яхшы гына башкарып чыгарга, яме? Рәхмәт. Филүс, быел матур гына итеп, шәп кенә итеп лайнерда сәяхәт итеп кайттыгыз име? Ничек илһамландырамы шушы сәяхәт? Мин гомумән сәфәр яратам. Иҗади сәфәрме ул, э, әллә инде теге туристик сәфәрме, миңа бик ошады. Һәм ул инде теге, әйтик инде, Төркияләрдә, Египетларда э, пляжда яту түгел, ә инде бу актив рәвештә ял итү. Миңа бик ошады. Яңа илләр, э, яңа шәһәрләр күреп кайттым. Яңа гореф-гадәтләр, име? Әйе, әйе, традицияләрен дә э, барысын да күзәтеп кайттым һәм киләчәккә менә шушы миңа ниндидер бер этәргеч булып торды. Ә менә быелгы концерт сезонына тагы нинди планнар бар? Менә теге елгы сезонда бит инде сез Америкага барып кайттыгыз. Быел шундыйрак теге сәяхәтләр көтәме әле тагын? көтелә, Алла бирса, ул планга кертелгән, Алла бирса, без Ауропа, Ауропа дип әйтмим, илләренә шулай ук иҗади сәфәребез белән үзебезнең группабыз белән барып кайтачакбыз. Алла бирса, Алла бирса. Ярар, хәзер инде менә бүгенге бәйрәм турында ничек сиңа бүгенге бәйрәм? Сәхнәгә чыгарга син әзерме? Дулкынландырамы? Дулкынлану һәрвакытта да бар. Әзерлек мин уже әзер. Инде көндездән бирле репетицияләрендә дә катнашабыз. Менә бу видео язмалар да эшлибез. Гомумән, менә шушы бер дулкынга кереп киттек. Алла бирса, менә шушы бер дулкында эшләп чыгарга насыйп булсын. Гомумән, тулысынча концерт яхшы гына узсын иде. Яхшы. Бүгенге образыңны кем сайлап бирде сиңа? Гомумән, образларны без һәрвакыт Хәләл Җәфәтем Эльмира белән сайлыйбыз. Шуңа күрә монда бүтән сорау туырга мөмкин түгел. Все, аңлашылды. Ярар, Филис, давай. Уңышлар сиңа, яме, рәхмәт бик зур. Ә, хөрмәтле дуслар, Алинә Даутова менә шушында бик матур кызыл келәмнән килә. Алинә, ничек кәефләрең? Бик яхшы. Ә, менә шушындый җанлы концертта әле катнашканың бармы синең? Теге инструменталь ансамбль э, астына җырлаганың бармы? Юк, беренче тапкыр. Бераз гына булса да дулкынландырамы? Әйе, инде дулкынландыра. Ә, ә шушы концерт сезонына синең ниндирәк планнар? Э, үзеңнең концертларыңны булдырасыңмы? Э, тагын кайда сине безгә күрергә мөмкин гомумән? Кайда солянкаларда, э, төрле-төрле концертларда, үземнең концертларымда күрергә булачак. Ә менә шушы матур образыңны, бу чәч матур чәчләреңне кем ясады әйт әле? Э, бу күлмәгемне тектердем мин. Чәчләремне инде стилист ясады. Бүгенге образыңның э, идея авторы үзең инде алайса, әйеме? Яхшы, Алинәгә уңышлар телибез. Э, җырлавыңны күзәтәбез, яме? Сиңа тагын бер кат рәхмәт сиңа, Алинә. Алсу Абелханова, менә минем янәшемдә шундый матур күлмәкләр белән. Алсу, бу күлмәкне каян таптыгыз? Аны миңа э, бер дизайнер тәкъдим итте, Алсу Абелханова исемле. Алсу Абелханова исемле. Әйбәт, бик со вкусом дип әйтергә кирәк, әйме? Э, гомумән алганда, бүгенге бәйрәм ничегрәк сезгә? Әзерме э, чыгыш ясарга? Бүгенге бәйрәм ничектер дулкынландыра, чөнки репетицияләр күп булды, чөнки бик күп кеше катнаша һәм бу җанлы концерт һәм Э, музыкантлар шулай ук кушыла безнең аранжировкаларга. Анда инде зур ансамбль, зур тандем булырга тиеш. Шулай бит барысы да бергә э, хатасыз уйнарга тиеш һәм без хатасыз җырларга тиеш дип әйтик шуңа. Менә шул куркытамы соң бераз гына? Бәлки алар хата җибәреп, мин дә хата җибәрермен дигән фикерләр бармы? Әле бөтен нәрсә куркыта, чөнки без өйрәнгән үзебезнең аранжировкаларга кушылып җырларга, ә бүген инде менә бу э, безнең өчен ниндидер зона комфортадан чыгу дип әйтик. Шуңа күрә Ярар, ничек булса да барысы да яхшы булсын дигән теләктә калабыз, яме? Бүгенге чыгышыгызда уңышлар күзәтеп барабыз, яме? Рәхмәт бик зур. Эстрадабызның иң матур гаиләләренең берсе Салават Миниханов һәм Гүзәлем. Матур, рәхмәт. Күршеләр булгач шулай инде. Шулай, әйе. Э, ничек кәефләрегез? Шуннан башлыйк әле башта. Ну, кәефләр күтәренке, минеке бик яхшы. Гүзәлем? Шәп, шәп. Миңа бик ошый мондагы атмосфера. Менә бу сәхнә артында артистлар белән аралашып, хәлләрен сорашып, э, татар радиосын котлап. Минем резко мунча керәсем килә башлады. Гүзәлнең теге шәп, шәп, шәп дигәч, әйе, теге мунча искә төште. Җанлы концертларда катнашканыгыз бар идеме әле? Әлбәттә, җанлы концертта катнашканыбыз бар. Хәтта безнең э, бер гастроль турының э, исеме Син һәм мин һәм ул тулысынча җанлы концерт булды. Һәм ул безнең, миңа калса, бөтен менә бу гастроль турларының иң менә иң рәхәте иде. Истә калган. Иң рәхәте. Сезнең икегезнең берәрегез берәр уен коралында уйный беләсезме? Мин әлбәттә, мин уйныйм флейтада, блок флейтада, курайда. Ә Гүзәлем? Юк, кызганычка каршы. Нервыда гына, әйме? Рамиль Айматдинов, менә шундый матур э, күлмәк, матур э, костюм, чалбар обычный. Рамиль, бу нинди бу нинди э, нинди костюм, нинди чалбар бу? Әй, нинди костюм, нинди күлмәк? Бу костюм махсус э, мин ясадым э, Татар радиосы җанлы концерт. Шулай иттереп утырып, төн буе шулай иттереп ясадың, әйме? Әйе, прям атна атна эчендә прям утырып. Бер атна эчендә өлгердең. Яра, яра, Рамиль, әйт әле менә синең репертуарыңда иң яратып башкара торган җырың нинди? Бүгенге э, җырым Җан гөлем дигән җырым. Җан гөлем. Әйе. Э, моңа хәтле әле җанлы концертларда катнашканың бар идеме синең? Әйе, әлбәттә, бу өченче тапкыр. Димәк, инде инструменталь ансамбльгә кушылып җырлый аласың. Әйе, әйе. Һәм дөресен әйткәндә, э, узган атнада һәм бу атнада җанлы концерт миндә булды Ульян каласында. Шул ук зур. Димәк, инде ниһаять өеңә дә кайтып килгәнсең инде, узган атнада. Әйе, әйе, булып чыкты. Ә дуслар, әле генә чыгышын ясап килде безнең э, Айлин. Айлин, ничек анда сиңа тамашачы? Яхшы итеп алдылар. Ә, Моңа хәтле шушындый теге массакүләм зур җанлы концертларда катнашканың бар идеме? Юк, бу пирамидада минем беренче катнашуым. Бу синең дебют, әйме? Әйе. Әле дебют булуга карамастан, менә шундый матур чәчәк бәйләмнәрен бүләк иткәннәр. Кем бүләк итте, беләсеңме ул кешене? Э, рәхмәт тамашачыларыма. Тамашачы. Димәк, син үзең белмисең, әйме, кем бүләк иткәнен? Э, юк, белмим. Белмисең. Бу икеләтә әйбәт бу сиңа, Айлин, тагын бер кат уңышлар һәм тагын синнән хит җырлар көтәбез, яме? Рәхмәт, тырышырбыз. Ә, Айгөл, син менә әле генә э, шушы күлмәгеңне кигән вакытта бер кечкенә генә э, бер хәл булып чыкты. Э, артта замогың ватылды. Бу проблеманы ничек хәл иттегез? Әйе, шушындый җаваплы көндә. Җаваплы көндә шундый казус генә килеп чыкты. Әле ярый, Ләйсән Гимаева белән Ландыш Гумаҗанова миңа чыннан да булыштылар. Гүзәлемнән иеннәрне алып, тегеп, тегеп, Аллага шөкер, менә басып торам үземнең өр-яңа күлмәгем белән. Тоха свежий күлмәк бу синең, әйме? Өр-яңа кебек уже. Менә соңгы арада хәзер бит инде син безнең шоу-без тапшыруларына бик еш күренә башладың. Үзең шатмы? Бик шат. Ни өчен микән син бездә еш күренәсең? Менә һәр тапшыру диярлек Айгөл Рәхимова белән бер 2-3 сорау булса да бар интервьюда. Чөнки сезнең белән рәхәт. Әйе, дөрес җавап. Дуслар, Гөлназ Солтанова минем янәшәмдә. Гөлназ, ничек кәефләрегез гомумән алганда? Планнар нинди алга таба? Исәнмесез. Кәефләрегез, э, кәефләребез безнең әйбәт. Э, планнар җырларга. Җырларга иҗат итәргә, әйме? Иҗат итәргә, әйе, җырларга. Менә э, шушы җырларга дигәннән, җырлар дигәннән, җыр дигәннән, күңелдәге хатлар җырына тукталасым килә. Бу җырның тарихы нинди? Кем язды, кем иҗат итте бу җырны? Бу җырны язды Лилия Тагированы Лилия Тагирова музыкасы, Эльвира Сафина сүзләре. Бүген дә шушы бәйрәмдә дә әлеге җырны җырлыйсыз бугай, әйеме? Әйе, бу җырны җырлыйм. Менә образга килгәндә, бу образны кем сайлады? Каян тартып чыгардыгыз шушындый матур образны? Белмим, башыма керде. Башыма килде, һәм киергә булды. Яхшы, ярар, уңышлар, сәхнәдән күзәтеп торабыз. Гөлназ Солтанова. Рәхмәт сезгә бик зур. Менә монда үзен матур итеп э, фотога төшерүче, видеога төшерүче Гөлназ Сәфәрова. Гөлназ, ничек кәефләр, ничек э, концерт әйбәт кенә башланып киттеме? Әйе, Байбулат, сәлам. Э, минемчә, бик яхшы формат. Без туры эфирда утырган кебек утырабыз, инде сәхнәгә чыгып утырдык. Белмим, тамашачыларга ничек тә, ләкин безгә бик җайлы теге утырып, рәхәтләнеп, эфирда утырган кебек сөйләп утырабыз. Сценарийсын кем язды бүгенге бәйрәмнең? Сценарий авторы Айваз Садыров. Айваз Садыров. Алайса, калган сорауларны аңа бирербез. Сиңа уңышлар телибез, яме? Һәм инде күзәтәбез. Рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, барыбыз да белә, безнең Татар радиосында музыкаль кастинг дигән бик яхшы проект уңышлы гына барды һәм шуның җиңүчесе булып, финалисты булып менә Булат Галләмов табылды. Шулаймы, Булат, сәлам. Ничек хәлләр? Яхшы, үзеңнең? Әйбәт, әйбәт, яхшы хәлләр әйбәт. Һәм инде син әле генә Пирамида сәхнәсендә үзеңнең матур тавышыңны халыкка күрсәттең. Бераз гына каушадыңмы? Каушамыйча сәхнәгә чыккан юк инде ул, һәрбер чыгыш алдыннан бераз каушата. Ә, гомумән алганда, шуннан соң инде теге, менә беренче адымны ясагач, каушау бетәме синдә? Сәхнәдән кергәч инде каушау юк, но чираттагы чыгышка килгәндә тагын сәхнәгә чыгар алдыннан тагын булырга мөмкин. Ә, ничек тамашачы сиңа? Кабул иттеме? Кабул итте дип уйлыйм, әйе, кул чаптылар инде. Әллә Алга таба. Жәлләп чабалар, аны белеп булмый инде. Ансы үзләре беләләрдер алар. Миңа калса яратып чабалардыр. Ә, алга таба планнарың нинди? Шушы зур сәхнәдә иҗатыңны дәвам итәргәме? Миннән торган барлык эшне эшләргә тырышам. Нәрсә булганын белеп булмый. Нәрсә буласын, алга таба белербез, уңышлар булат. Адаш. Рәхмәт. Бар. Ә бүгенге бәйрәмнең сценарий авторы Айваз Садыров минем янәшәмдә. Ә, Айваз, менә инде сценарий буенча берничә сораулар бар. Ә, безнең бит инде бар иде легендар Айваз Гөлназ дуэты име? Шуларга тагын бер дуэт килеп өстәлде. Бу каян чыкты менә шушы әйбер? Былай җавап бирсәм буламы? Каян килеп өстәлде? Без дөресен әйткәндә, концепциясенә килгәндә әлеге э, концертның. Э, нәкъ тә эфирда барган тапшырулар форматында бара бит инде, әйеме? Ләкин күпләр аптырарга мөмкин, нигә Айваз белән Гөлназ, Айсылу белән Рамил дип. Монда барысы да аңлашыла ки, Гөлназ белән Айваз ияләнелгән пар булса, Рамил белән Айсылу ул да булса иртәнге һәм кичке эфирны яклаучы кешеләр ролендә булып чыга. Ягъни, мәсәлән, Рамил безнең иртәнге тапшыру өчен җавап бирә, ә Айсылу Хәерле иртә Австралиядә буталучы кичке тапшыру. Шулай ук репетициясен карадым, анда әле безнең Зөлфәт Зиннуров исеме дә килеп чыкты. Э, бу нәрсә булачак бу? Менә икенче блокта дип әйтик инде, икенче бүлектә безнең э, Уян татар э, өлеше бар. Менә шушы Уян татар әлбәттә инде бүгенге көндә быел, быелгы сезонда берничек тә Зөлфәт Зиннуровсыз уза алмый, шулаймы? Шуңа күрә Зөлфәт Зиннуровның кайтуын без инде ярты ел буе ТМТВ каналында әзерлә әйләндердек. Туеп беттеләр бугай инде ул роликтан. Шуңа күрә без әлеге кайтуны сәхнәдә дә күрсәтәчәкбез. Ярар, көтәбез, карыйбыз һәм уңышлар, яме? Бик зур рәхмәт. Шушы кызыл келәмдә татар сәнгать казанган артисты Эльмира Калимуллин басып тора. Эльмира, ничек кәефләр? Күтәренке кәефләр. Әйме, бүген бит инде шушы залда, шушы сәхнәдә сез бит инде керфекләрең синең нигә кара дигән җырны җырлыйсыз, әйме? Ә менә гомумән алганда ничек кабул итте әлеге ретро җырны халык ничек кабул итте? Бик көтәләр, бик сагынып көтәләр. Яшь буын җырлаганда икенче төрле хисләр дә алар бик күп социаль челтәрләргә дә язалар, рәхмәтләрне әйтеп, сез менә татар халык җырларын тагын да яңартасыз, сезгә бик зур рәхмәт. Шундый ул теге җанга рәхәт булып. Ә менә тагын иҗатыгызда ниндирәк яңалыклар көтелә? Мин менә хәзер дүрт яңа җыр яздырдым. Уйлыйм, нинди җырга клипны ясарга. Аннары тагын ике рус җырын, берсен Рәсәйнең бер радиостанциясе ала. Алла бирса, мин бөтенесен әйтермен, премьера булачак. Менә шундый эшлибез инде. Ә, Кайчандыр Татар радиосы ешлыкларында үзенең матур тавышын ә, барлык радио тыңлаучыларыбызга ишеттергән ә, Зөлфәт Зиннуров әйләнеп кайтты. Минем янәшәмдә басып тора. Зөлфәт, ничек кәефләр? Аллага шөкер, бәйрәм булгач, бәйрәмчә булырга тиеш инде. Бәйрәмчә. Ә, ничек сиңа хәзер менә ничә ел тавышың ишетелмәде синең радиодан? 12 ел вакыт узган булган. 12 елдан соң ничек сиңа янәдән туры эфирга чыгулар? Соң, менә Япь-яшь егет булып, чибәр, яшь килеш китеп барган идем, 12 ел. Шулай ук әйләнеп кайттың. 12 елдан ике бала атасы, өйләнгән, бераз гына менә шундый корсаклы һәм агарган чәчләр белән кайтып җиттем. Э, ләкин тавышы шул ук, тавышы шундый ук, име? Шулайдыр инде, белмим. Э, менә бүгенге бәйрәмдә дә синең бит инде өлешең бар, без инде Айваздан сорадык сер итеп кенә. Э, сәхнәгә чыгарга әзерме син? Һәрвакытта да әзер. Үземә дә кызык, яңалык. Монда инде мин җырчы буларак түгел, җыр җырларга дип чыкмыйм сәхнәгә, ә алып баручы буларак. Ә бүгенге бәйрәмнең алып баручылар составында булган Айсылу Лерон минем янәшәмдә. Ә, сез бит инде Айсылу ялгышмасам бүген Рамил Шәрәфиев белән алып барасыз, димме? Ә, бергә эшләгән бар идеме? Рамил белән эшләгән бар, әлбәттә. Димәк, Безнең радиода эшләүче барлык егетләр белән диярлек нәрсә диярлек шул. Диярлек шул. Чиратта син, Байбулат. Ну, менә без меңләгән тамашачылар каршында күрәсең, бергә басып торабыз хәзер. Ә ничек сиңа тамашачы? Бик әйбәт, әлбәттә, бу бит безнең тыңлаучыларыбыз, тугры тыңлаучыларыбыз килде бүген безнең концертыбызга. Шуңа күрә, әлбәттә, инде монда 100% безне аңлыйлар, кабул итәләр, яраталар. Алып баручыларның берсе Рамил Шәрәфиев. Э, синең бит инде бу дебют түгел, шулаймы? Син нәкъ бер ел элек э, шушы Пирамида концертлар залында шушы шундый ук бәйрәмне алып бардың. Э, менә хәзер бит инде бер ел узды, бераз гына теге җиңелрәкме сәхнәгә чыгарга? Әлбәттә, Пирамида сәхнәсе ул имтихан кебек дип әйтәләр иде миңа алып баручылар. Дөрестән дә шулай икән, анда теге беренче чыкканда каушата, калганнарында инде син ничектер ияләнеп һәм инде ияләнү генә түгел, ә инде теләп, көтеп алып чыгасың. Ә менә теге елны бит син үзең генә алып бардың. Үзең генә дип инде Айваз белән Гөлназ һәм син, име? Ә быел инде э, сиңа ярдәмгә тагын Айсылу Лерон да бар. Э, җиңелрәкме алай, рәхәтрәкме? Әлбәттә, концертны, гомумән, һәрбер мәҗлесне, э, чараны ике кеше алып бару җайлырак, чөнки синең белән әңгәмә коручы, ничек тә булса фикерләшү процессын алып бара торган кеше булырга тиеш янәшәдә. Менә яшерен батырын түгелме, шушы концертның нинди җитешсезлекләре бар? Җитешсезлекләре аның кешене тутыра, э, дөресрәге, кеше шикле генә кеше килә алудыр. Ландыш, бүген бит инде безнең Татар радиосының бәйрәме, шулаймы? Ә, үзеңнең җырыңны ничәнче елда татар, җыр, татар радиосыннан ишеттең, әйт әле. Беренче җырымнымы? Иң беренче, иң тәүге җырыңны. 2004. 2004 һәм нинди җыр иде ул? Ялгышма җыры. Ялгышма җыры. Ә, димәк, инде син 2004 елдан зур сәхнәдә, шулаймы? Шулай дип әйтеп буладыр, минемчә. 2004 елдан, димәк, син э, беренче тапкыр Ялгышма җыры белән татар эстрадасына аяк атладың, әйме? Шулай. Ә менә э, балачакта хыялың нинди иде, кем булырга иде? Хирург. Хирург идеме? Ә, нишләп хирург булмыйча менә шундый татар эстрадасының танылган җырчысы булырга уйладың? Булып чыкты шулай. Белмим инде, мин балачактан бирле үк башта тракторист булырга хыялландым. Аннары хирург булырга хыялландым. Аннары мин э, Казан дәүләт университетын э, политология бүлеген тәмамладым. Аннары мин җырчы булдым. Ләйсән, бүген безнең җанлы концерт бит инде, димме? Э, сезнең гаиләгездә шулай ук көн саен диярлек җанлы, тулы җанлы инструменталь ансамбль бар анда, димме? Э, Булат гитарада да уйный, баянда да уйный, сез җырлыйсыз. Шуңа күрә бүген каушатмыйдыр инде сезне, димме? Шунда чыгып җырларга. Ну, монда синең белән сөйләшеп торганда каушатмый, анда чыкканда барып каушыйсың инде бераз. Теге репетицияләрне йөрдегез бит инде, аны теге җырларга. Ә ничек әйбәт килеп чыгамы соң теге э, ни түгелме, җырларга кыен түгелме? Ничего гына килеп чыга инде, әйе. Әйбәт килеп чыга, җайлы килеп чыга. Менә монда дуслар, э, Илдар Әхмәтов бик мәзәк-мәзәк сөйләп басып тора. Илдар, беләсеңме, синнән сорамакчы идем, язам дигән җырыңны кем язган? Моны Айдар Тимербаев иҗаты. Кызганычка каршы, менә Айдар абыйдан шалтыратып кына сорасым бар. Сүзләренең ниен, менә шул гадәтем дә бар минем, сүзләр авторларын теге әйтмәскә, берүк үпкәләмәсеннәр. Айдар Тимербаев иҗаты икәнен. Ә менә алга таба синең иҗатыңда тагын яңа җырлар, яңа сюрпризлар көтеләме әле? Э, яңа җыр яздырдык, инде аны Татар радиосы кысаларында ни радиолардан ишетергә була. Со гаилә темасына андый җырларым юк әле, шуңа яздырдык та, шуны җырлап йөрибез. Ансы да Айдар Тимербаев иҗаты. Яхшы. Дуслар, Хәмдүнә апа, минем янәшәмдә. Хәмдүнә апа, ничек кәефләрегез? Кәефләрем Аллага шөкер. 70 яшьлек юбилеемны үткәрдем. Әйе, менә шуны сорамакчы, ничек узды юбилейларыгыз? Теге, болай әйтсәк, грандиозно узды. Дип әйтәм инде. Бик шәп узды. Мин Барс медиа компаниясенә бигрәк рәхмәтлемен. Мине бигрәк каты поддерживать иттеләр бит алар. Ә менә э, гомумән алгандаймы, сезнең бит инде Илһам абый белән Кара каш дигән җырыгыз бар. Әлеге дуэтны яздырганда дуэт булыр дип уйладыгызмы? Әй, хит булыр дип уйладыгызмы, хит? Вообще башка да килмәде. Юк. Ә, гомумән алганда, татар радиосы турында фикерегез нинди? Татар радиосы яшәсен генә инде. Мине кеше итеп йөртәләр бит. Бәхеркәем. Көләм инде. Хәмдүнә апа, ә, медиа компаниясен вообще бик рәхмәтлемен. Мине шушы олыгайган көннәрендә алар мине пьедесталга бастырып йөртәләр. Бик зур рәхмәт сезгә, Хәмдүнә апа. Алга таба да иҗатыгызда зурдан-зур уңышлар, яме? Рәхмәт. Ә дуслар, Радик Юльякшин шушында кызыл келәмдә басып тора. Радик, хәлләрең ничек? Аллага шөкер, әйбәт, рәхмәт. Беләсеңме, синең э, графигыңа күз салган идем мин, име? Башка елларга караганда э, концертларың бераз гына кимегән. Бу ни сәбәпле алай? Ну, чөнки э, икенче эшләр э, күбәйде. Э, беренчедән, э, әле татар, башкорт эстрадасына гына түгел, э, Рәсәй эстрадасына шулай ук альбом ясыйбыз, клиплар төшерәбез һәм инде э, менә э, элек э, елына 300 дә 300 дә Көн саен диярлек, әйме концерт? Көн, көн саен булса да, ул вакытта инде җырлар язып булмый. Хәзер мен әйтәм, команда менә җыелдык та, мен әйтәм, дуслар, хватит. Мен әйтәм, дуслар, алай бармый. Алай без ел саен йөресәк, Җырлар язып булмый, клипта төшереп булмый. Һәм инде безнең яңарак кына лейбл ачылды. Лейбл Elvin Grey һәм инде шулай ук безнең артистлар белән эшләп булмый. Шуның өчен мен әйттем, давайте, дуслар, аена бер 15 концерт, 15 концерт, 20, 15 концерт һәм инде шул җитте. Ә инде калган вакытын, әйе, калган вакыты иҗатка, менә алла бирсә, Декабрьдә рус телендә альбом чыгачак. Әйе, менә әле Мәскәүдә инде килде, в основном инде. Һәм инде шулай ук Параллельно татар телендә дә, башкорт телендә дә җырлар язабыз. Алайса концертларның саны кимегәч, име, шоу безгә махсус кунак буларак та килерсең әле, яме, бер Алла бирсә. Юк йотлыгып яратырга түгел. Онытырга телим мин сине. Илсаф, беләсезме? Үзең дә әйбәт җырлыйсың икән. Шулаймы? Бу шушы җырны матур җырламыйча мөмкин түгел. Тагын бер конкурент. Юк, беләсезме, менә шушы җыр сезне күргәч, шушы җыр искә төшә ни өчендер. Шундук җырлыйсы килә башлый, иҗат итәсе килә башлый, ни өчендер белмим. Гел шаярып, уйнап, көлеп йөреп кенә булмый бит инде тормышта. Әзрәк моңсуланган вакытлары да бар аның җитәрлек. Гел бәхеттән, шатлыктан гына тормый. Шулай. Илсаф абый, менә сездән сорыйсы килә. Бүген бит инде безнең Татар радиосының бәйрәме, шулай бит? Татар радиосы белән ничәнче елдан бирле танышсыз? Ну, бер 20 еллар бардыр инде. Татар радиосына 18, ләкин сез 20 ел таныш. Мин шулай уртача әйттем. Якын тирә. Димәк, Татар радиосы барлыкка килгәннән бирле сез белән. 20 Татар радиосына 1-2 ел әзрәк икәнен белә идем инде шулай. Ләкин башыннан бирле бергә инде сез дип әйтәсегез килә, әйме? Менә сезнең иң хит җырыгыз нинди иде? Хәтерлисез менә шул вакытларда? Менә сез җырлый башлаганда, Татар радиосы барлыкка килгәндә. Әлбәттә, ул Әбиләр чуагы. Дуслар, Татарстанның халык артисты Гүзәл Уразова безнең яныбызда. Э, Гүзәл, әле генә җырлап төштегез, ничек э, залда тамашачы? Тамашачы менә күңеле белән бирелеп тыңлап утыра. Шундый яхшы, шундый үзебезнеке. Рәхмәт бар. Шулай бит әле сез Айдар Рабый Галимов белән дуэтта башкардыгыз, име? Менә бу дуэтны э, җырларга дип кем тәкъдим итте? Дөресен генә әйтим, бу дуэтны без беренче тапкыр минем үземнең махсус үткән Кремль залында Мәскәүдә Кремль сараенда узган концертка махсус әзерләнгән иде. Тәкъдим белән мин чыктым Айдар абыйга, чөнки ул каршы килмәде. Ул чөнки аның яшьли җырланган җыры иде. Һәм безнең ниндидер шундый ретро җырны алып, яңадан аңа яңа сулыш бирәсе килгән иде. Шуңа күрә без инде икебез дә бер ноктага эләктек дип уйлыйм. Аңа да бик нык ошады һәм җырыбызны да халык менә яңадан туган җыр кебек аны бүгенгедә шундый кабул итәләр, яхшы. Менә сез бит инде шушы матур җырларыгыз белән, әйме, бик зур сәяхәтләр белән теге гастрольләргә чыгып китәсез, зур гаиләгез була торып, барысына да ничек өлгерәсез? Өлгерергә туры килә. Туры килә, беренчедән, икенчедән, теләгең булса, бөтен нәрсәгә дә өлгереп буладыр миңа калганда. Теләк кирәк, әз генә әзрәк йокларга кирәктер, әз генә күбрәк максат кирәктер һәм инде иң мөхиме менә шушы тамашачыларны, тормышны, балаларны һәм гаиләне ярату кирәктер. Айдар абый, менә әйтегез әле, сезнеңчә җырның хит булачагын каян белеп була? Каян белеп була? Әгәр дә хит булачагын белеп булмый. Аны тамашачы гына белеп булмый. Тамашачы гына хәл итә аны, әйме? Син аны бер төрле уйлыйсың, тамашачы үзенчә хәл итә, радио тыңлаучылар үзләренчә хәл итә, шуңа күрә алдан ук белеп булмый. Бераз төсмерләп була, бераз ниндидер якынча, ниндидер фаразлар ясап була, тулысынча әйтеп булмый. Ә менә э, тамашачылардан бер килгән килгән бер сорау бар. Айдар Галимовның үзенең җыр язганы бар микән дип. Мин э, махсус теге утырып э, җыр язып утырган ни дип әйтә алмыйм үземне иҗат кешесе дип. Күбрәк мин композиторларыма, дусларыма күбрәк ышанам. Ну, үземнең иҗат иткән берничә җырым бар. Алар минем күңелдә. Һәм күңелдә ниндидер моңнар һәрвакыт йөри. Әгәр дә әйтсәләр икән, менә әйдә Айдар, менә тот та хәзер менә берәр җыр яз әле дип әйтсәләр, Шундый миңа максат куйсалар, мин аны үтәр идем миңа калса. Э, гомумән алганда, ничек тормышларыгыз, иҗатыгыз ничек кайныймы? Болай Аллага шөкер, э, кайный, чөнки минем быелгы ел гади генә ел түгел, ул инде минем 30 еллык иҗат гомеренә багышланган яңа программа эшләнде, эшләнә. Э, шуның белән мин гастрольләргә чыктым. Очрашулар, алкышлар, чәчәкләр, истәлекләр, яңалыклар. Барысы да шуңа кайнап тора дип әйтә алам, Аллага шөкер. Бик зур рәхмәт, Гайдар абый, уңышлар тагын бер кат иҗатыгызны карап барабыз. Шулай дип, дуслар, Татар радиосы хитлары дип аталган җанлы концерт ахырына таба якынлашты. Ә, Монда кызу булды, монда шәп булды. Әйдә озакламый шулай ук без сезнең белән Пирамида концертлар залында очрашырбыз. Барыгызга да пока. Шоу без, без йолдызлар турында барысын да беләбез. Шуның белән татар эстрадасы яңалыклары тәмам. Аларны сезгә мин, Лилия җиткердем. Шоу без, без йолдызлар турында барысын да беләбез.